Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасаншина. На сегодняшний день у нас острая необходимость. Нам нужны курсанты. Әлмәттә беренче эш тәкъдим итү ярминкәсе үтте. Ана капиталы программасында нинди үзгәрешләр? Начнется мероприятие, как батюшка придет, освещение сделает водоема. Хашману йоласын кайда үтәргә була? Бу һәм башка яңалыкларны мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәкбез. Рәсми мәгълүматлар буенча Татарстанда 11421 кеше эшсез. Эшсезлек дәрәҗәсе 0,56%-ны тәшкил итә. Эш эзләүчеләр өчен Әлмәт шәһәренең мәшгульлек үзәгендә 2022 елның беренче эш тәкъдим итү ярминкәсе үтте. Тулырак Алсу Амирова сюжетында. Мәшгульлек үзәгендә үткәреләчәк эш ярминкәсенә чакырып шәһәрнең барлык оешмаларына факс белән игълан алдан җибәрелә. Шуларның күплегенә һәм төрлелегенә нигезләнеп эш эзләүчеләр арасында чара оештырыла. Бу ел үзләренә кирәкле эшче кешеләр табарга 13 оешма килгән иде. На сегодняшний день у нас острая необходимость. Бүген бездә курсант йөртүчеләргә ихтыяҗ зур. Біз аларны укытабыз. Киләчәктә алар троллейбус йөртүчеләре булачак. Как бы будут в последующем у нас водителями троллейбуса. Сейчас у нас есть потребность в персонале в памбуры, бурильщики, машинисты, водители категории БЦИ очень требуются, электромонтеры требуются. Бу көнне мәшгульлек үзәгендә пешекче, кухня ярдәмчесе, эртеп ябыштыручы, машина йөртүче кебек профессияләргә вакансиялар күп булды. Пешекче һөнәр аеруча кирәкле һөнәр. Аның буенча 2021 елда аерым ярминкәдә узганы булды. Кайбер эш тәкъдим итүчеләр өчен тәҗрибә мөһим булса, икенчеләре кирәкле һөнәргә үзләре укытып, хәтта тору урынында бирергә әзер. Опыт работы у нас нет. Биредә эш тәҗрибәсе кирәк түгел. Без бөтенесенә дә үзебез өйрәтәбез. Критерийлар юк. Иң мөһиме 16 яшьтән өлкәнрәк булу. Студентлар да киләләр. Бездә көн дәвамында да, кыска вакытта да эшкә урнашырга була. Можно как подработку. Бүген мәшгульлек үзәгендә эш эзләүче 613 кеше теркәлгән. 2021 елда 3397 кеше үзәк аша эшле булган. Бүген эш эзләргә килергә җитешмәүчеләр өчен 11 февральдә тагын ярминкә үткәреләчәк. Сезне Әлмәт мәшгульлек үзәге көтеп кала. Алсу Амирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Эшлекле дөньяда тагын нинди үзгәрешләр бар? Бу хакта Сишәмбенең традицион рубрикасында Алсу Нуриева таныштырыр. 1 мартта машина йөртүчеләргә медицина белешмәсе алу тәртибенә үзгәрешләр кертелә. Исерек хәлдә рульгә утыру сәбәпле правасыннан мәхрүм ителүчеләргә яки өреп караудан баш тартучыларга кан һәм бәүл анализларын тапшырырга кирәк булачак. Инде тәнендә укол эзләре булганнарны кыйммәтле анализлар тапшырырга җибәреләчәкләр. Машина йөртүченең йөрәк тибеше шиктән тыш түбән булса, куллары калтыраса, йокымсырап утырса, яки киресенчә наркомания һәм эчкечелекнең билгеләренә ишарәләгән ярсыган хәлдә булса да, тирәнтен анализлар тапшырырга кирәк булачак. Йөртүче язмышын анализ нәтиҗәләре мәгълүм булганнан соң гына махсус комиссия хәл итәчәк. Россиядә дача амнистиясе 2031 елның 1 мартына кадәр озайтылды. Бу законны Россия президенты Владимир Путин имзалады. Алдагысы белән чагыштырганда яңа срок 5 елга арттырылды. Амнистия җир кишәрлекләренә торак һәм бакча йортларына кагыла. Документ хокукый мәгълүматның рәсми порталында чыкты. Документта мирас буенча калган һәм җир кишәрлегеннән билгеләнмәгән вакытка кадәр куллануга рөхсәт булу милек хокукы дип таныла. Ягъни хуҗага милек хокукын алу өчен Росреестрга мөрәҗәгать итәргә кирәк булмаячак. Закон күчемсез милеккә хокукларны һәм йорт салынган җир кишәрлекләренә хокукларны гадиләштерелгән бушлай рәсмиләштерү механизмын кертә. Амнистияга 1998 елның 14 маена кадәр, ягъни Россия шәһәр төзелеше кодексы үз көченә кергәнче төзелгән торак йортлар керә. Дача амнистиясе гамәлдә булган елларда Татарстанда күчемсез милек объектларына 750 мең хокук гадиләштерелгән тәртиптә теркәлгән. Гыйнварда хезмәт хакының башка айларга караганда түбәнрәк булу турындагы фикер хата. Әмма ул хезмәткәр ялда булган авыру сәбәпле эшләми торган яки башка очракларда чыннан да гадәттәгегә караганда түбәнрәк булырга мөмкин. Бу хакта РИА Новости агентлыгы экспертларга сылтама белән хәбәр итә. Гыйнварда хезмәт хакы башка айларга караганда һәрвакыт түбәнрәк дигән ялгыш фикер яшәп килә дип искәртте Headhunter юристы. Хезмәткә хокук буенча эксперт Татьяна Нечаева. Аның сүзләренчә, әгәр хезмәткәр оклад ала һәм җитештерү календаре буенча барлык эш көннәрендә чыккан икән, бу очракта аңа хезмәт килешүендә билгеләнгән тулы хезмәт хакы түләнә. Әгәр хезмәткәр гыйнвар аенда ялда яки больничныйда булса, ул эш хакын чыннан да азрак алачак. Эш шунда ки, отпуск һәм больничный акчаларының күләме башкача исәпләнә.
Пенсиягә вакытыннан алда чыгу мөмкинлекләре бар. Мондый хукка ия булу өчен иратларның хезмәт стажы 42 елдан һәм хатын-кызларның 37 елдан ким булырга мөмкин. Иратка 60 яшь, ә хатын-кызга 55 яшь булган очракта түләүләр каралган. Бу хакта РИА Новости хәбәр итә. Моннан тыш үзенә бәйле булмаган сәбәпләр аркасында эшен югалткан кешеләр вакытыннан алда пенсиягә чыга ала. Мисал өчен, ул эшли торган оешма ябылу, шәхси эшмәкәр эшчәнлеген туктату, штат кыскарту сәбәп булырга мөмкин. Кайбер шартларны үтәгәндә аларга эшсезлек буенча пенсия алу мөмкинлегенә ия дип белгәч. Аны рәсмиләштерү өчен гражданның вакытыннан алда пенсиягә чыгуы турындагы тәкъдимнең мәшгульлек хезмәте хезмәткәреннән булуы әһәмияткә ия. Мәшгульлек хезмәте юлламасы буенча укыганнан соң да кандидатка яраклы эш таба алмаган очракта ул вакытыннан алда пенсиягә чыгарга хокуклы була. Эшсез кешегә вакытыннан алда пенсия билгеләү өчен гариза язарга кирәкми. Аны исәпләгәндә картлык буенча иминет пенсиясын исәпләү алгоритмы кулланыла. Ерак төньяк шартларында эшләүчеләр өчен пенсия түләүләре рәсми пенсия яшеннән 5 елга иртәрәк билгеләнә. Быел Татарстан мәктәпләре укытучылары өчен шәхси ноутбуклар сатып алу планлаштырыла. Татарстан дәүләт, муниципаль һәм башка мәгълүмат системаларына, шулай ук интернетка куркынычсыз керү мөмкинлеген тәэмин итәчәк. Шуңа ул цифрлы мәктәп стандарты буенча мәгариф оешмаларының IT инфраструктурасын формалаштыра торган федераль проектка кирде дип хәбәр итә Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы матбугат хезмәте. Проектны 2022-2023 елларда гамәлгә ашырырга җыеналар. Ул мәгариф оешмаларын матди-техник база белән җиһазландыруны, кабельле системаларны локаль хисаплау һәм Wi-Fi шелтәрләрен модернизацияләүне күздә тота. Быел учреждениеләрне тикшерү һәм проект документациясын ясау планлаштырыла. Моннан тыш, Татарстан Республикасында электрон мәгариф 2.0 проекты гамәлгә ашыру башланачак. Ул Татарстан электрон мәгариф дәүләт системасын киң күләмле модернизацияләү белән бәйле. 1 январдан цирклар, зоопарклар, дельфинарий, океанариум һәм хайваннарны читлектә асраучы башка учреждениеләрнең эш кагыйдәләре үзгәрде. Лицензия алганнар гына эшчәнлекләрен дәвам итә алачак. Әлеге лицензия хайваннарның тиешле шартларда яшәвен раслаучы документ булып санала. Рөхсәтләре булмаган оешмаларга эшчәнлекләрен туктатып торырга туры киләчәк. Оешманың лицензиясе бармы юкмы икәнлеген һәркем тикшерә ала. Реестр Россельхознадзор сайтында урнаштырыла. Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володин хәбәр иткәнчә, гыйнвардан ана капиталын индексацияләү турында Россия Федерациясе президенты Владимир Путин имзалаган закон үз көченә керә. Февральдән үк дәүләт ярдәме фаразланган инфляциядән чыгып түгел, әшен барлыкка карап җыйга сала башлаячаклар. Аның күләме узган ел өчен куллану бәяләре арту индексына нигезләнеп, ел саен яңадан каралачак. Билгеле булганча, ана капиталы программасы 2026 елның ахырына кадәр озайтылды. Якындагы елларда аның өчен 1,6 триллион сум акча бүлеп биреләчәк. Башка темаларга 18-дән 19 январга каршы төндә православие динендәгеләр хашмануны билгеләп үтәчәк. Әлмәттә узачак чарага әзерлек хакында Алия Бәйрамалова белә. Башта бу кичтә чиркәү һәм храмнарда бәйрәм гыйбадәтләре үтәчәк. Аннары теләүчеләр махсус җиһазландырылган бәкеләрдә коена алачак. Быел бәке гадәттәгечә Әлмәт шәһәре күлендә, шулай ук махсус күпел Ямаш авылының изге чишмәсендә җиһазландырылачак. Коткару хезмәткәрләре куркынычсызлык дәрәҗәсен билгеләү өчен боз канунлыгын үлчәделәр дә инде. Чыгарылган боз канунлыгы 30 см тәшкил итте. Пышкының буй җитмәгән өлеше 10-15 чамасы булыр ди белгечләр. 40-45 см боздан массы күләм чаралар уздыру өчен рөхсәт ителгән күрсәткеч. Шәһәр күле территориясендәге бәкенең периметры 320 см. Ул куркынычсызлык кагыйдәләрен тәэмин ителеп эшләнгән. Начнется мероприятие, как батюшка придет, освещение сделает водоема, и с этого момента... Чара атакай килгәч, якынча 23 сәгатьтән 1 сәгатькә кадәр аралыкта башлана дип көтәбез. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре 6 кеше, ашыгыч ярдәм, полиция хезмәткәрләре, хакимият вәкилләре кизү торачак. Килүчеләрнең барысында кайнар чәй белән сыйлаячаклар. Тоже представители будут здесь. Ну, достаточное количество людей, которые будут обеспечивать это мероприятие. Синоптиклар фаразларына караганда, районда һава температурасы 7 градус салкын чамасы булыр дип көтелә. Бу бозлы суда коену өчен уңайлы булып санала. Иң мөһиме куркынычсызлык турында истә тоту һәм организм мөмкинлекләрен истә тотып, сәламәтлегеңне куркыныч астына куймау. Алия Бәйрамалова, Вероника Рябова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирдә. Ярты гасыр гомер бергә яшәү өчен кешеләргә нәрсә кирәк? Әлмәтнең күренекле гаиләсе алтын туен билгели. Бу безнең тарихыбыз, 90 еллык тарихыбыз.
Ознакай районының 90 еллык юбилей уңайынан китап нәшер ителде. 2001 елда Дамир Гарифуллинның китабы чыкты менә Тайсуган турында. Китап язу өчен яшь киртә түгел. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Алтын туй еллар сынауына бирешмәгән олы мәхәббәтнең чагылышы ул. Ярты гасыр гомер бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Әлмәт районы Яңа Нәдер авылында гомер кичерүче Клара Булатова белән Нәфис Рафигуллин матур гомер кичергән парларның берсе. Габдулла Тукай исемдәге дәүләт премиясе лауреаты халык шагыйре Клара Булатова белән тормыш иптәше Нәфис абый шушы көннәрдә гомер бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Сарман районы Карамалы авылы кызы хезмәт юлында туган ягында түбәнләшү мәктәбендә башлый. Ә гаилә башлыгының тормышы хәрби хезмәт белән бәйле. Бер-берсен аңлап, иңне-иңгә куеп үткән ярты гасыр гомердә авырлыкларны да, бәхетле мизгелләрен дә бергә кичерә алар. Бүген Әлмәт районы Нәдер авылында гомер кичерәләр. Бала оныкларга сөенеп яшиләр. Hatta kelip şunday üzerinin hislerini bizge verir, bizge tağın hiç şiksiz, şiksiz şu şey verip yapmasa biz yaşayacak tutanlar. Yaşayımız yaşarga tiyişimiz. Bik zor rahmet sizge, sizde bulunmasına. 50 ел гомерне иң куеп яшәп әлеге пар үзара мәхәббәт, хөрмәт, ышаныч һәм тугрылыкларын халык каршында исбатлады. Клара апа ярты гасыр тату гомер кичерүнең серләрен безгә дә бераз ачты. Türkçe turam. Kim bulma paramazsa Татар хатыны. Юбилярны район Бөтен дөнья Татар конгрессының Әлмәт шәһәре бүлеге җитәкчесе Ландыш Зарипова, Әлмәт муниципаль районы башкарма комитетының ГХАТ идарәсе җитәкчесе Гүзәл Әмирова кутладылар. Гаиләгә шулай ук Татарстан Республикасы язучылар берлеге әгъзасы Рәфкат Шәхиев, язучылар уллары Марс, туганнары, якыннары да соклану һәм рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Әлбәттә, инде тантана барышында Рәйлә Маннанова, Рамил Илалтинов башкарган җырлар да, Клара Булатова сүзләренә композиторлар Роберт Андреев, Мөхәммәд Нур Хөсәенов язган танылган әсәрләр иде. Районыбызда яшәп килгән күркәм гадәт буенча алтын туйга җиткән парларның никахларын шулай рәсми төстә яңарталар. Бу халкыбызның гореф-гадәтләрен саклап, балалар, оныкларын дини һәм милли юллар үрнәгендә тәрбияли белгән гаиләләр кыйммәтлеген ассызыклау, милләтләрнең йөз аклыгы булган күркәм кешеләрне зурлау. Алсу Нуриева, Нәфисә Сабирҗанова, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районының 90 еллык юбилей уңайыннан бай эчтәлекле басма нәшер ителде. 800 битлек әлеге зур китапта район тарихы, аның кешеләре турында истәлек язмалар тупланган. Район үзәк китапханәсендә аны тәкъдир итү кичәсе узды. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Әлеге очрашуда муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Буыннан буынга, из поколения в поколение дип исемләгән әлеге җыентык та нәкъ менә аның тәкъдиме белән дөнья күрә. Бик яхшы китап чыкты. Монда китап булганы юк иде. Монда инде менә бу безнең тарихыбыз, 90 еллык тарихыбыз. Ознакай нефть идарәсенең 65 еллыгы. Монда инде нефтьчеләр, буравиклар да калган бергә эшли торган үзебезнең сервисный компания, оешмалары, авыллар, колхозлар, шәһәр, оешмалар, управлениелар. Biz bütün içinde kötülüğe darıştık. Rahmet Tatneft Cemiyeti'ne, Allah akşa vermezse bu evin işler bulmayacak. Проектны тормышка ашыруда Татнефть җәмгыяте, аның генераль директоры урынбасары, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев матди яктан ярдәм күрсәттеләр. Бу төбәктә кара алтын табылу белән район тарихында өр-яңа сәхифә ачылды. Нефтьчеләрнең булышлыгы Ознакайның танымаслык булып үзгәрүенә, матураюына ярдәм итте. Ул республиканың көньяк-көнчыгышында эре сәнәгать үзәкләренең берсенә әверелде. Китапны төзүче һәм аның җаваплы редакторы Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр хезмәткәре Хөсәен Ямашев исемендәге республика журналистлары премиясе лауреаты Ясир Хөснетдинов. Шундый мәгълүмат бар, менә Болгар дип үзебезнең изге Болгар җире, Болгар дип әйтәбез. Болгарның элекке исеме Азна булган. Борынгы исеме, башка исеме. Менә шулардан итә башласа, чыннан да Ознакайнымында халыкның күченүе килеп чыгуы, ул инде безнең якларда
Китап төзүдә үз өлешен керткән бүгенге көндә Маяк редакциясында намуслы хезмәт куючы Нәсимә Фазлыева да үз фикерләре белән уртаклашты. Ни дисәң дә, тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк ди. Менә шуңа күрә бу изге эш киләчәктә дә дәвам итсен, бөтен кешегә дә, менә ул авылларда да, ул предприятиеләрдә, әле безнең менә Нәсимә Халяфовналар, анда бик күп кешеләр катнашты инде. Менә аларның барысына бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә районда авыллар һәм шәһәр тормышы турында 40 китап дөнья күргән. Тарихны барлаушы алга таба да дәвам итә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ижадка яшь тә, вакыт та киртә була алмый. Берәүләр яшьтән үзенә шөгыль тапса, икенчеләре лаеклы ялга чыккач та ижадка килә ала. Чираттагы сюжетыбызның герое әнә шундый тәвәккәлләрнең берсе. Таныш булыгыз, Ринат Габделгалим улы Газизов. Тайсуган авылында туып, үсеп бүгендә туган нигезендә гомер сөрүче ил агасы. Тайсуганым Яшел бишек китаплары авторы. Тарих белән кызыксынуы да китап язуга алыну сыман ук героебызның тормышында олыгайгач башлана. Ринат ага Миңлебай газ эшкәртү заводында эшләп йөргән җиреннән бәхет эзләп Себергә чыгып китә. Тормыш иптәше Ләйлә ханым белән Сургут шәһәрендә 30 ел төпләнеп яшиләр. Биредә балалары үсеп үз тормышларын корып җибәрә. Ә туган якның тарту көче барында җиңә. Газизовлар туган авылларына кайтып төпләнә. Әллә сагыну көче, әллә тормыш тәҗрибәсе нәтиҗәсендәме Ринат ага туган авылы тарихы белән кызыксына башлый. 2001 елда Дамир Гарифуллинның китабы чыкты менә Тайсуган турында. Монда да бик менә күрәсез, бик әзи язылган Тайсуган угыты, борынгы авыл, иске авыл, аның тарихы бик күп. Аннары икенче мәртәбә менә Фуат абый Гарифуллин тагы бер менә шундый кул язма чыгарды. Менә ул принтерда гына печатлап ясалган инде. Аннары соң инде шушыларның барсын бергә җыеп, шуннан алып компьютерга кертеп, компьютерда җыеп шуларны беренче мәртәбә менә Тайсуганым Яшел бишек дигән китап чыкты. Беренче китап чыккач та әле бер, әле икенче авылдашыннан кызыклы мәгълүматлар килә башлый. Буларның барында теркәп барган Ринат ага кабат китап чыгару турында уйлана. Күршесендә генә 100 яшәр Майкәүсәр әби, хәтере яхшы булган Тайсуганның акабисе бик күп хатирәләр белән бүлешә. Нәтиҗәдә шул ук исем астында тулыланган икенче китап иҗат табасыннан төшә. Бу китап бигрәк тә сугыш ветераннары сугыш чорын һәм аннан соңгы илне тергезүне үз йөрәкләре һәм җилкәләре аша уздырган тыл хезмәтчәннәре турында мәгълүмат булуы белән кадерле, ди автор. Сугыш ветераннары һәм безнең тыл ветераннары онытылырга тиеш түгел. Алар безнең өчен сугышканнар, кан койганнар. Монда шул тыл ветераннары турында бар мәгълүматлар һәм нашла тулыландырып һәм авылның фотографиялары белән инде монда наша бер китап чыгардым, Аллага шөкер. Чынлыкта Тайсуган авылының тарихы 2-3 китапка гына сыйышлы түгел. Рәсми чыганакларда авылга нигез салынган итеп күрсәтелгән 1719 ел дөреслеккә туры килми ди белгечләр. Чөнки 1730 елда ук биредә тирәк төбәкләрдән килеп гыйлем алган йөзләрчә шәкертләргә урын булган мәдрәсә булуы билгеле. Шуларның берсе Габдрахман Мулланың җиңел аталышы белән Батыршак исемле булган данлыклы шәхес. Нашу Батыршак безнең мәдрәсәдә укыган. 1755 елда инде Батыршак көчләп чукындыруга һәм татар-башкорт халкын кыерсытуга каршы милли көрәшне җитәкли. 1730 елларда шундый зур мәдрәсә булгач, бу мәдрәсә бит инде хәзерге вакытта югары уку йортлары белән тиң була, институтлар, университетлар кебек була хәзерге. Тайсуганның 1719 елда гына барлыкка килүе мөмкин түгел. Китапка кергән фотосурәтләр дә аерым тарихи кыйммәткә ия. Алар Ринат аганың әтисе Габделгалим тарафыннан төшерелеп бастырылган. Заманында Габделгалим ага авыл халкы өчен ятылган фотосурәткә төшерү һөнәрен үзләштерә һәм бөтен тирәк авыл кешесенең яраткан кунагына әверелә. Тайсуганым Яшел бишек китабына нәкъ менә шул рәсемнәр кергәндә инде. Чынлыкта әлеге китап өлкәннәр өчен дә, яшь буын өчен дә бик файдалы материал. Иң мөһиме, үткәнне мәңгеләштерүгә башлангыч салынган, димәк, дәвамы булуга да ышаныч бар. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер спорт яңалыкларына. Узган елларда Лениногорск шәһәрендә Татарстанның гомум белем бирү оешмалары арасында Кес баскет мәктәп баскетбол лигасы бөтен Россия чемпионатының дивизион этабы финалы узды. Финалда Әлмәтне 4-нче мәктәп тәкъдим итте. 8 команда призлы урыннар өчен көрәшә һәм калабыз кызлары 4 җиңү яулап, мактаулы 3-нче урынны яулый. Егетләребез дә 4 җиңү яулый. Алар финалда Баулыдан яшьтәшләренә җиңелеп, Кес баскетның көмеш призерлары була.
Кировск өлкәсенең Верхошижемье шәһәр тибындагы бистәсендә 16-19 яшьлек юниорлар арасында кышкы триатлон буенча Россия чемпионаты һәм беренчелеге узды. Әлмәтлек Ксения Скворцова калабызга көмеш медаль алып кайтты. 13-14 гыйнварда Яршалыда кикбоксинг буенча 5-нче ачык республика турниры узды. Анда 110 Татарстан спортчысы катнашты. Шуларның 4-се Әлмәтнең Олимпия резервы спорт мәктәбенең кикбоксинг бүлегендә шөгыльләнүче егет. Безнең спортчылар сыйфатлы чыгыш ясый һәм 2 алтын, 3 көмеш медаль алып кайта. Беренче урында Никита Симонов һәм Никита Фадеев. Икенче урын ияләре Камил Мулыгалиев һәм Атлас Шаһиев. Әлмәтнең ирекле стильдәге көрәшчеләре Татарстан Республикасы беренчелегеннән 3 алтын, 2 көмеш, 3 бронза медаль белән калабызга кайтты. Ярышлар 2005-2006 елгы үсмерләр һәм кызлар арасында 14-15 гыйнварда Зәй шәһәрендә узды. Анда республиканың 13 районыннан 186 көрәшче катнашты. Калабызны Олимпия резервы спорт мәктәбенең ирекле көрәш бүлегендә шөгыльләнүче 8 кызы һәм 5 үсмере тәкъдим итте. Җиңүчеләр Евгения Горшкова, Арина Алексеева һәм Илсияр Җиһаншина. Икенче урын ияләре Дарина Сабитова һәм Тимур Хоу. Мактаулы 3-нче урында Эвелина Нестерова, Рания Гордеева, Элина Хакимова. Зәйдә шулай ук егетләр һәм кызлар арасында чаңгы ярышлары буенча Татарстан Республикасы беренчелеге узды. Әлмәтнең юность спорт мәктәбе спортчысы Сергей Бортников 5 километр ирекле стильдә көмеш призер булып Татарстанның җыелма командасына керде. Алда аны Россия беренчелегендә катнашу көтә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.